Хөрмәтле Энҗе Ахмадулловна, сезне барлык редакция коллективы исеменнән якынлашып килүче Бөек Җиңү бәйрәме белән тәбрик итәбез. Сез сугыш чорларында һәм аннан соң илебезне торгызу елларында фидакарьләрчә хезмәт куйдыгыз. Сезнең эшчәнлегегез белән без горурланабыз. Сезнең авыр хезмәтегез нигезендә менә бүген дә без матур итеп эш алып барабыз. Сезгә без телибез ныклы сәламәтлек, киләчәктә дә шушылай оптимист, актив рухлы булып, якыннарыгызның кадер-хөрмәтен тоеп, озын озак гомерләр яшәргә язсын. Чын күңелдән бәйрәм белән, Энҗе Әхмәдулловна. Рәхмәт сезгә барыгызга. Сездән кечкенә генә, матур гына бүләкләр кабул итегез. Президентыбыз Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов, районыбыз башлыгы Марсель Зөфарович Шайдуллин котлауларын җиткерде. Аларны да рөхсәт итегез сезгә тапшырырга. Ул елларны без мәктәптә Октябрь, октябрь аенда укый башлыйдыр идек. Октябрь аенда. Бөтен колхоз эшенә, колхозга ярдәмгә, колхоз эшенә майдан алып, яше кергәннәрнең менә 12, 12 тулгач, майдан алып, октябрь, октябрь белән, октябрь ае кертеп, май, июнь, июль, менә почти ярты ел була. Эшлидер идек колхозда. Безнең анда киндер, киндер үстерәләр, менә шушы киндерне конопля инде, урысча киндер дип сөйләшкәнебез дә юк. Һәр вакыт мәктәп, мәктәп эшләде, мәктәп эшләде колхозның шушы киндер эшен. Энҗе апа, менә сугыш чорында бит инде сез колхозда эшләгәнсез, әйме? Менә сугыш бетте дигән хәбәрне ничек ишеттегез, ничек кабул иттегез? Сугыш беткән көн, матур кояшлы көн, яңгырдан соң аяк асты пычрак, элек бит инде безнең анда бигрәк тә кара балчык, яңа поселок барып күч авылдан күчеп калган без районның бер кырыена МТС белән больница арасында поселок дип больничный поселок диләр, диделәр инде аны диләр. Хәзер сугыш беткән көн, тагын кабатлыйм инде, кояшлы матур көн, яңгырдан соң, свежий. Мин әле торып кына киләм, безнең бер зур кровать, ия, теге башы ниле-ниле матурлаган. Шуның, шуның аяк оч ягында мин ятам, мин торып кына киләм шуннан. Минем ап, безнең апа, Руза апай дип йөрибез инде без аны. Без биш бала, иң зурсы Руза апай, рәссам, Энҗе, Лилия, Марат. Руза апай кайтып керде дә, бусагада, хәтерлим, бусагада басты да, Әни, сугыш беткән, диде. Коя, ни, кояшлы матур көнне мин торып кына киләм шунда. Тордык, киендек, ну, куанышканбыздыр инде, куаныштык. Хәзер бөтен кеше клуб янына, клуб әзрәк ераграк инде, түбәнрәк төшәргә безнең ни буенча, по рельефу дигәннән көлгән идең син минем язганны. Музыка уйныйк, халык җыелды, митинглар ясыйлар, сөйлиләр, нәрсә сөйләгәннәрдер инде. Бәйрәм булды, бәйрәм көн булды шундый көн. Менә бүген менә без сезгә 5 май көнне килдек. 5 май элек бит инде безнең матбугат көне иде. Менә шул матбугат көннәрен сез яшь чакларында ничек үткәрә идегез һәм газетаны да нәрсәләр яза идегез шушы матбугат көненә багышлап? Эшли башлаган матбугат көнен мин гел хәтерләмим. Юк, эшләгән дәвердәге. Эшләгән? Ну, если мин Юк, белмим, юк. менә, например. Туктале, ел Каядыр еракка поход кебек әйбер оештырадыр идек инде, барадыр идек, алып барадыр идек Хәтхәлиевич. Октябрьский ягына барадыр идек без. анда. Анда инде май да сата башлаганнар, майларга чират торадыр идек. Кайтканда шуннан әйберләр аладыр идек, икенче район, бүтән район бит инде. Хәзер кайтканда берәр матур болын кебек урынга туктыйдыр идек та ашый эчәдер идек. Җырлый биидер идек, әйе, биегәнебез дә бар. Кем уйнады икән гармун, хәтерләмим, музыка нинди булгандыр. Менә шушылай ял итәдер идек. Бии җырлыйдыр идек, җырлаучылар бар иде. Мин гел хәтерләмим.